Улы Батырас авылында янәдән ширкәү шыңы яңгыраячак. Храмны төзекләндерү эшләре 3 ел элек шушы авылга кайтып йөрүче Юрий Рябов тәкъдиме белән башлана. Биредә хәзер бинаның гөмбәзен яңарталар. Очистили купол, был большой слой дерна, трава была по пояс росла. Вот это мы все очистили. Кирпичи выпадали, мы это все заложили, оштукатурили. Сейчас мы в данный момент железным жидким стеклом. Храм төбәсендә еллар дәвамында кеше биеклегендәге үлән агач куакларга кадәр үскән була. Өмәләр оештырып булдыра алганча чис тарталар. Яңарта торгач стенадагы изге сурәтләр фрескаларга кадәр килеп чыга. Мөгъҗиза белән аларга кадәр сакланып калган. Хранились у нас фрески Престой Богородицы покрова, вот по центру. Это то, что вот, различимо вот на сегодняшний день. Слева у нас вот архангел на северной стороне храма. Архангел. Не знаем, Михаил, скорее всего, архангел Михаил. Авыл башында урнашкан Михаил Архангел ширкәүе 1887 елда төзелгән. Совет власте чорында ширкәү ябыла. Бинаны авыл халкы склад итеп куллана башлый. Бу ширкәү рус бароккысы стилендә төзелгән. 25 ел дәвамында Италия архитекторы һәм җирле халык ярдәме белән җиткерелгән булуы мәгълүм. Төзелеш өчен ташларны куышлыктан пычкы белән кисеп алганнар, дивар өчен кирпечне исә елга буенда махсус төзелгән заводтан ташыганнар. Цементлы эреме урынына һәр хуҗалык ай саен 10 дистә йомырка тапшырган була. Яңартучылар Аллах йортының һәр детален саклап калырга тырыша. Уникальная тоже лестница колокольни, вы видите, да? Как бы такие средние века, то есть все из камня. Здесь ничего не ремонтировалось, все родное еще. Ширкәү торгызылып, Улы Батыраслыларны үзенә җыяр дип өметләнәбез. Аның элекке мәхәббәтлеген кайтару өчен шактый күп тырышырга кирәк әле. Бинаның эчке ягында башкарыласы эшләр дә күп. Шуңа күрә Юрий Рябов изге күңелле иганәчеләрнең ярдәмен көтә. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.